Исәмсез мөхтәрәм тамашачылар, сез Мәйдан каналын карыйсыз. Эфирда бар безнең дә яраткан лайклы хит тапшыруы һәм мин аның алып баручысы Илназ Бах. Бүген сезне эстрада артистлары турында бер кышак шәп яңалыклар һәм инде кунакларыбыз белән кызыклы әңгәмәләр көтә. Сүз уңаеннан яраткан җырыгыз өчен сез Мәйдан ТВ сайтында тавыш бирә аласыз. Тавышлар көн сайын кабул ителә. Зәйнетдиннең спортчылар гаиләсендә үскәнен белә идегезме? Әтисе Россия чемпионы, әнисе җиңел атлетика остасы. Алай гына да түгел, Зәйнетдиннең абыйсы да көрәшче икән. Менә шундый җырчылар һәм баһадирлар гаиләсе җәмәгать. Бүген безнең тапшыруыбызда тагын бер кунагыбыз килеп җитте. Ул да булса җырчы һәм алып баручы Рамил Хайретдинов. Сәлам, Рамил. Ничек хәлләр? Ничек тормышлар? Гаилә тормышлары ничек? Әйдәле шул хакта сөйләп җибәр әле. Сәлам, Илназ. Сәлам, Мәйдан каналы караучылар. Хәлләр Аллага шөкер, барысы да әйбәт. Алдагы арта чәчәк. Аллага шөкер. Ярар, молодец. Әйт әле, Рамил. Син инде бүген менә үзеңә килгәнсең. Рамиләң өйдә калган шулай бит инде. Әйт әле, чынлап күзгә күз карап кайтмышы, дуэт белән җырларга рәхәтрәкме, әллә дә шулай аерым гына җырларга рәхәтме? Әлбәттә дуэт белән, чөнки дуэт белән җырлаганда икәү җырлыйсың, алай матуррак, әйбәтрәк. Шулай ук инде бәясе дә күбрәк, икеләтә, күбрәк түләр, Аллага шөкер. Шулаймы? Син беләсең бит инде. Мин моның турында белмидем. Мин гел шул бер бәягә белдем. Еш тәнкыйтьләр сез әйтәле. Еш, Аллага шөкер. Без инде үзебез тәнкыйтьне бик хөрмәт итәбез, бик яратабыз, чөнки ул тәнкыйть дөрес булса, ул теге үсешкә бер этәргеч була. Әгәр дә инде тәнкыйтьләр
Булай гына инде теге бер сәбәпсез ул вакытта кой вакыт Ашу килә инде. Ашу килә инде әлбәттә. Ярар. Рамил, менә 2 бала үстерәсез. Берәрсе иҗатка тартылу, сезнең юл белән барасы килү теләге юкмы? Безнең менә олы кызыбыз Әминә, ул инде театр түгәрәгенә йөри. Аларда андый теге мөмкинлекләр бар, чалымнар бар. Күреп тора, бик сәләтле кыз Аллага шөкер. Ә малай безнең 16 яшь, ул инде артык андый бер гап торамый. Ул теге шулай ашап, эчеп кенә, уйнап кына, шундый тыныч кына, бик тәртипле малай. Әллә ни сәхнәгә тартылмый. Шулаймы? Ярар. Бәлкем спортсмен булыр. Амин. Хайır. Рамил, рәхмәт җавапларыңа. Инде синең белән менә хәзер тиз генә блиц сораштыру үткәреп аласы килә. Һәм сиңа беренче сорау. Машинаның номеры нинди? 409. Шулаймы? Точно төшәгәсме? Дөрес. Рамиләнең яраткан чәчәкләре? Роза инде, розадыр. Розадыр. Хәтерләмим, роза булырга тиеш, күптән белә киткән юк. Менә син моны барбер бу ялгышыңны кемәтмеши Тетрәк кирәк. Эстрадада кем белән дуэт җырлар идең? Кем белә дуэт җырлар идем? Рамилә белән инде әлбәттә. Рамилә белән бу Илназбах белән җырлар идем. О, астагфирулла. Соңгы тапкыр нинди китап укыдың? Соңгы тапкыр Аллан Пис дигән авторның. Кем дигән? Аллан Пис дигән авторның язык телодвижения дип атала. Миңа бик ошый ул китап. Яхшы, рәхмәт. Синеңчә иң уңышлы җырыгыз нинди? Соңгысы бер. Иң уңышлы җырыбыз әле чыкмаган. Әле чыкмаган. Әле тумаган. Тумаган. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Рамил. Чын күңелдән синең белән аралашырга бик шат булдым. Үзләшә шашуга кадәр. Сау булыгыз. Рәхмәт.
Раян Садриев 17 яшында Салават җыр театрында эшләгән. Салават абый мине биючи итеп эшкә чакырды. Мин анда 14 һәм 15 сезоннарда эшләдем. Бию түгәрәгенә йөрмәдем, биергә әни өйрәтте. Татарча бию киңешсәм, шундук бии башлыйм ди Раян Садриев. Yıllar alga bara, yıllar tınnan yollar kala. Şapkan bulabız gümürge, şapkan bulabız gümürge, vakit артыннан җитәргә. Tukta vakit tukta, bir gene minutка, bir gene sekundка. Tukta, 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 tukta инде tukta, yakabızdan tutma. Birişemimiz hiç de anlatma, anlatma. Ey kuvabız dünyanı, kuvabız biz turmuşunu. Atlıyız yürəbiz biz, atlıyız yürəbiz biz, tutam deyip biləbiz. Tukta vakit tukta, bir gene minutка, bir gene sekundка. Tukta, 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 tukta indi tukta, yakabızdan tutma. Birişemimiz hiç de anlatma, anlatma. Bugün hem irtege бар уйларыны шын итәргә. Иңне иңгә куеп бергә, иңне иңгә куеп бергә, гомер юлларын үтәргә. Tukta вакыт tukta, bir gene minutка, bir gene sekundка. Tukta, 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 tukta инде tukta, yakabızdan tutma. Birişemimiz hiç de anlatma, anlatma. Tukta vakit tukta, bir gene minutка, bir gene sekundка. Tukta, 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 tukta indi tukta, yakabızdan tutma. Birişemimiz hiç de anlatma, anlatma. Лайклы хитның даими кунагы җырчы Арсланы. Арсланы, әйт әле, ничек кәефләрең? Илназ сәлам, кәефләр бик яхшы, рәхмәт. Бик шатмын сине күрергә. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Менә сиңа берничә соравым бар. Син үзеңнең тәүге адымнарны Салават җыр театрында башлап җибәргәнсең икән. Менә шул хакта әйбәтләп бер тәфсилләп матур итеп сөйләп җибәр әле. Бу нәкъ шулай. 96 елда мин бэк-вокалист буларак Салават җыр театрында эшли башладым. Әйе. Ярар. Бүгенге көндә Салават Зәкишлән сез аралашасызмы? Очрашканда әлбәттә. Күбрәк инде минем иптәшем Наил аралаша Салават Зәкиш белән. Менә нәкъ шул турыда Наил әфәнде турында да беренче соравым бар. Ирегез продюсер, ул сезнең продюсер бит, Наил Муртазин, башка артистларга да продюсерлык күрсәтү теләге юкмы? Беләсеңме, әлеге вакытта ул минем генә продюсер инде. Элегрәк аның инде берничә проекты бар иде. Ул Горасат төркеме. Әйе. Шулай ук инде җырчы Ленар Алимов аларны продюсерлык белән шөгыльләнә иде. Әйе, беләбез, ишеткән бар ул турыда. Күптән түгел үзеңдә җырлар иҗат итә башлагансың икән. Әйт әле, каян килде сиңа мондый сәләт?
Беләсеңме, моны инде әйтеп булмый. Менә ничектер җыр язганда, җырлар җырлаганда син инде нинди темалар эзлисең. Таба алмагач инде кай вакытта үзеңә индер идеялар килә, һәм менә идея килгәч җыр сүзләре дә языла. Идея түгелдер инде, күрәк илһам килә торгандыр инде. Илһам килә. Илһамсыз җыр язып булмый, аны дөрес әйтәсең, Шулай, яхшы. Башка артистлар да, башка җырчылар да сезнең җырларыгызны җырлыйлармы? Күбрәк Наилның җырларын башкаралар. Әмма ләкин менә мин язган сүзләргә Наил иҗат иткән музыкага Алса Абулханова күптән түгел Син түгел дигән җыр премьерасы булды. Бик матур җыр, кстати, мин аны ишеткән бар. Рәхмәт. Рәхмәт. Яхшы. Арсланы, син бүген близ сораштыруларга әзерме? Әзер иде. Яхшы, мин сиңа берничә сорау бирәм, син тиз генә аларга инде җавабыңны кайтарырсың. Көннәрең нәрсәдән башлана? Гимнастика, контрраздушт һәм әлбәттә тәмле иртәнге аш. Ай, молодец. Тормышыңдагы иң бәхетле дата? Баланың туган көне. Так. Әгәр берәр танылган шәхес белән кичке ашка бару мөмкинлеге булса, кем белән барыр идең? Ой, Валерий Меладзе белән барыр идем. О, малай, син вообще. Арган вакытта сиңа нәрсә көч бирә? Музыка, әлбәттә. Музыка. Яхшы. Һәм инде тагын бер сорау, кешеләрдә яратмаган сыйфатың нинди? Ялганлык. Монысы бар. Кызыклы җавапларың өчен Арсаны бик зур рәхмәт. Бүген тапшыруга килгән өчен бик зур рәхмәт. Инде без синең белән саубуллашабыз. Пока-пока. Илназ, рәхмәт чакыруыгыз өчен. Дуслар, минем җырым өчен тавышларыгызны көтеп калам. Сезгә зур-зур сәлам. Сау булыгыз. Алма агачыннан ерак төшми дип әйтәләр татар халкында. Ләйсән Ихсанованың кызы Илвина да әнисе юлын сайлар мөгаен.
Кызыма 3 яшь кенә булса да, җырларга ярата. Микрофонны алып минем белән җырлар кабатлый, бергәләшеп җырлар өйрәнәбез диләйсән. Димәк, тиздән эстрадада әниле, кызлы дуэт барлыкка киләчәк. Көтегез. Тапшыруыбызның тагын бер кунагы безнең каршыбызда татар эстрадасының популяр һәм шибәр җырчы кызларының берсе Балык бистәсе кызы Эльвира Хамматова. Ни хәлләрең бар, сәлам Эльвира? Ничек тормышларың, кәефләрең күренеп тора, яхшы икәне, иҗат тормышларын чигрәк. Яхшы, бик зур рәхмәт. Форсаттан файдаланып Мәйдан каналын караучыларга да кайнар сәламнарымны юллыйсым килә. Аллага шөкер, үзеңдә ничек? Аллага шөкер, бездә дә рәхмәт Эльвира. Менә карале, бер ара син югалып тордың. Мәйдан телеканалын караучылар сине югалтканнар. Сәхнәгә үзгәреп кайткан дип әйтәләр, шибәрләнгән дип әйтәләр име. Нәрсәдән бу синең үзгәрешләрең гыйбарәт? Рәхмәт, бик зур. Үзгәреп кайтыш миңа калса инде хатын-кызлар өчен бары тик уңай якка гына булырга тиеш. Безнең яшьтә бигрәкләрдә. Әйтмәле. Инде сәхнәдәге образым элеккесенә ошамаган дияр идем мин күбрәк. Антысы инде ниндидер яңа хисләр, яңа кичерешләр белән һәм инде тамашачыларга үземне башка яктан ачасы килү теләге белән тугандыр. Бәлкем шуннандыр. Молодец. Бик дөрес фикерләр. Синеңчә артист кешегә сәхнәдән югалып тору кирәкме ул, әллә юкмы?
Ой, нинди авыр сорау бирдиң әле син Илназ. Хәзерге вакытта, миңа калса, хәзерге чорда бераз гына югалып, үзеңә китеп, үзеңнең сагындырып, яңа җырлар туплап, репертуарыңны җентекләп сайлар өчен бераз гына берәр елга югалып тору бәлкем файдага да булыр. Рәхмәт җавабыңа. Ивер әйт әле, киләчәккә нинди планнар белән яшисең? Киләчәккә планнар бар, тик яктыга өмет итеп яшибез. Һәм инде яңа концерт сезонына җентекләп әзерләндек. Алда инде безнең бик зур концерт программасы күп кенә җирләрдә булабыз. Чыгыш ясаячакбыз ала берсе. Районнар, шәһәрләр, әйе. Һәм инде нәрсә дип әйтим икән? Үз өстебездә эшләү, яңа клиплар белән тамашачыларны сөендерү. Һәм инде шәхси тормышында бәлкем аны үтә бетермәскәдер. Шушындыйрак планнар. Шулай максатларың бик булдан икән. Молодец, уңышлар телисе килә. Инде без алдагы кунакларыбыз белән дә блиц сораштыру үткәргәнек. Синең белән дә беренче сорауны әйтеп китәсем килә һәм синнән җавапларыңны көтеп калам. Әйт әле, әзер булсаң. Әйе. Алла тапшыр башлык. Җәй яки көз? Җәй. Җәй быел бигрәк тә шәп булды. Җәй быелгы җәй. Көзе дә бик матур килде. Көз дә бик матур. Тик шулай да быелгы җәй бездә ничектер башка төрлерәк. Әйме сизгәнсеңдер аны. Син дә чит илләргә ял итәргә бару кирәктәй булмаган кебек. Мин дә синең фикерең белән бик тә килешәм. Соңгы тапкыр Эльвира кемгә SMS яздың? Улыма яздым, Солтанга яздым, чөнки әле менә сезгә монда тапшыруга килер алдыннан гына SMS җибәргән. Яни бу үй эшен мин эшли алмыйм дип скринын ясап җибәрде телефоннан. Әле менә шуны тиз генә җавап кайтарып бергәләшеп шиштек. Ярый, Аллаһка шөкер, телефоннар бар, ярый, Аллаһка шөкер, интернет бар шулай бит инде. Менә улың турында да әйтеп киттең бит инде. Улыңның яраткан мультфильмы нинди? Ой, Илназ, хәзер инде алар мультфильмнар чорыннан бераз гына үстеләр. 8 яшь бит инде без инде хәзер. Хәзер мультфильм карамыйлар, кино мультфильм карамыйлар, фильмнар карыйлар, нидер аларның үзләренең YouTube каналларында, нидер үзләренең кызыксынган геройлары бар. Шулай булгач, бу сорауга дөресен әйткәндә, үзен чакыртып сорасак яхшырак булыр. Ярый, икенче тапшыруга алып килерсең әле улыңда, яме? Бәлки. Күңел тынычлыгы өчен нәрсә кирәк сиңа? Күңел тынычлыгы өчен иҗат кирәк, тамашачылар кирәк, яраткан шөгыль кирәк. Яхшы җаваплар. Һәм тагын бер сорау, җыр ул? Җыр ул безнең өчен яшәеш чыганага. Мин мәсәлән әлеге сорауны миңа инде бик күптән 5нче сыйныфта ялгышмасам укытучым әле шушы көннәрдә генә искә төшерде. Һәм ул вакытта ук класс сәгате вакытында ул миңа шул сорауны биргән булган. Җырчы ул һәм кем булырга телисең дип. Шул вакытта ук минем җавабым менә хәзерге белән тәңгәл килеп тора Илназ. Җырчы ул тамашачыга, халкыңа үзеңнең җырларыңны, моңнарыңны бүләк итү булса, җыр ул безнең өчен яшәеш чыганага. Менә шушы. Молодец. Рәхмәт Эльвира. Уңышлар телисе килә иҗатыңда, тормышыңда һәм киләсе очрашуларга кадәр. Рәхмәт бик зур Илназ. Сиңа да уңышлар. Тормыш елларымда син очрадым, авыр чакта терәк булырга, туңган чакта кышның салкынында сыенырга синең куенга. Яшәр өчен миңа көч бирәсең, янып эшләр өчен ялкынам, бер-беребезне сөеп яшәр өчен син очрадың ярый алтыным, бер-беребезне сөеп яшәр өчен син очрадың ярый алтыным. Бәхет кошым очып килеп кундың, тәрәзә төбемә иретәсен, язмыш безнең араларны бозып, шидиятларны гына кертмәсен. Яшәр өчен миңа көч бирәсең, янып эшләр өчен ялкынам, бер-беребезне сөеп яшәр өчен син очрадың ярый алтыным, бер-беребезне сөеп яшәр өчен син очрадың ярый алтыным.
кайгы шатлыкларны бөлешеп, шүкер итеп Ходай бергәненә, ахыр минуткача сөешеп, яшәр өчен миңа көч бирәсең, янып эшләр өчен ялкыннан, бер-беребезне сөеп яшәр өчен, син очрадың ярый алтыным, бер-беребезне сөеп яшәр өчен, ярый әле син бар алтыным, бер-беребезне сөеп яшәр өчен, ярый әле син бар алтыным. Ясмин 10 еллап Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова төркемендә эшләгән. Зәйнәп апа мине җырларга өйрәтте. Бергә эшләү дәверендә зур тәҗрибә тупладым ди. Хәзер мин банкетларда аның җырларын гына башкарам диде Ясмин. Йөрәгемнән чыккан җырларым, туган илем, җан бишегем, гел аяз булсын күген, сине яратып яшәүче горур кызың мин синең, туган илем, синең белән яшим мин горурланып, илһам алам туган җирдән, күңелемә Дуслар, Лайклы хитның октябрь айында минем башкарудагы "Ай кыска шул кыска гомерләр" дигән җырымда катнаша. Әлеге җыр өчен тавыш биргән һәм бирәчәк һәр кемгә олы рәхмәтемне белдерәм. Алтын күзләр
яфрак гүлләр күзәкләргә үтеп җилисә. Әллә инде бездә гомер күзебезгә кереп барабызмы сизмичә. Әллә инде бездә гомер күзебезгә кереп барабызмы сизмичә. Килү яшәү китү, абыну яну сүнү, әйтерсең лә утлы күмерләр. Без бу җирнең бары кунаклары, әй кыска шул кыска гомерләр. Без бу җирнең бары кунаклары, әй кыска шул кыска гомерләр. Тиздән төшәр карлар, ушап калды кырлар, җанга сагыш кергән көз үтәр. Абынмый ялгышка, зарланмый язмыштан, өмер итүләргә ни җитәр. Абынмый ялгышка, зарланмый язмыштан, өмер итүләргә ни җитәр. Килү яшәү китү, абыну яну сүнү, әйтерсең лә утлы күмерләр. Без бу җирнең бары кунаклары, әй кыска шул кыска гомерләр. Без бу җирнең бары кунаклары, әй кыска шул кыска гомерләр. Кышлардан соң язлар, аннан җәйге назлар, бер артлы тезелеп үтәләр. Кешеләр дә шулай, аккан дәрья судай, киләләр дә җиргә китәләр. Кешеләр дә шулай, аккан дәрья судай, киләләр дә җиргә китәләр. Килү яшәү китү, абыну яну сүнү, әйтерсең лә утлы күмерләр. Без бу җирнең бары кунаклары, әй кыска шул кыска гомерләр. Без бу җирнең бары кунаклары, әй кыска шул кыска гомерләр. Әй кыска шул кыска гомерләр. Бик кыска шул кыска гомерләр. Илмира Нагимова операциягә әзерләнүен әйтте. Тиздән күзлекне салачакмын. Аллага тапшырып, лазерлы коррекция ясатам диде.
Кайсыгыз ясатты? Булыштымы? Языгыз әле зинһар дип язган Эльмира күзлек белән төшкән фото астына. Instagram дуслары Эльмирага уңышлар теләгән, без дә операциянең уңышлы узуын телибез. Синең белән мин бәхетле, дөрләп янганда йөрәк, мине бәхетле итәргә бары тик син кирәк. Адашмаска бураннарда янымда бул син терәк, сөю диңгезен кишәргә бары тик син кирәк. Адашмаска бураннарда янымда бул син терәк, сөю диңгезен кишәргә бары тик син кирәк. Йолдыз катыганда кинәт, бер булса иде теләк, гомерлеккә ярым булып, бары тик син кирәк. Адашмаска бураннарда янымда бул син терәк, сөю диңгезен кишәргә бары тик син кирәк. Адашмаска бураннарда янымда бул син терәк, сөю диңгезен кишәргә бары тик син кирәк. Адашмаска бураннарда янымда бул син терәк, сөю диңгезен кишәргә бары тик син кирәк. Адашмаска бураннарда янымда бул син терәк, сөю диңгезен кишәргә бары тик син кирәк. Кишәргә бары тик син кирәк. Автор башкаручы Флёр Талипова гаиләдә 3нче кыз булып дөньяга килгән. Кечкенәдән җырларга хыялланып үскән, мәктәп елларында укыганда ук җырлаган ул. Зур сәхнәгә чыгуы студент елларында булган. Сәхнәнең нинди булуы мөһим түгел, сине яраткан тамашачың булсын ди ул. Бергәләп юллар ярыр, тормыш юлларын узган чакта, ялгызларга бик авыр. Кисетмәгез ятимнәрне, рәнҗетмәгез тулларны, үксезләр хәтерләтә башын игән балларны. Кисетмәгез ятимнәрне, рәнҗетмәгез тулларны, үксезләр хәтерләтә башын игән балларны. Барлылар бәхетле була, кулларда булыга
башын иген балларны. Исетмәгез ятимнәрне, рәнҗетмәгез тыңларны. Үксезләр хәтерләтә башын иген балларны. Ишлеләргә насип җирдә тормыш шатлыгын тату. Ятимнәргә кыендыру, тормышның йөген тарту. Исетмәгез ятимнәрне, рәнҗетмәгез тыңларны. Үксезләр хәтерләтә башын иген балларны. Исетмәгез ятимнәрне, рәнҗетмәгез тыңларны. Үксезләр хәтерләтә башын иген балларны. Үксезләр хәтерләтә башын иген талларны. Инде 1 сәгать вакыт узды да китте җәмәгать. Бүгенге лайклы хит тапшыруы тәмам. Мин Илназбах, сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау буллашам. Мәйдан каналыннан аерылмагыз.